Бәхетлеме кеше дөньяда, төзегәне мәрмәр булса да. Хикмәтләре көмеш савытларда өстәл тола торса да. Нигәсин тормыш нигәсин, тигез түгел барысына. Кешеви тике яшәви, шуңа күңеле ярысыла. Утырдым инде шунда, куак төбендә. Шуны күрә торып бер нәрсә дә эшләмәдеңме? Эшләдем. Кычкырдым. Шуннан Алып кертеләр дә, әдәм көлкесенә калдырып чыгардылар. Әти кеше киткән егетез. Әйләнчек сарыклар уйлап чыгарган җыр, мискеннәр җыры. Югыл мәхәббәт, булганы да юк, булмаячак та. Кайчандыр мин дә сезнең шикелле шыр чыккан дип аңлайдым. Ул сине бездән дә ныграк яратыр. Иркәләр сөеп назлап, бәбекәем дип дәшер. Бар яумаган күрәгемә, каны салган йөрәгемә. Бар яумаган